Исәнмесез, хөрмәтле тыңлаучыларыбыз. Бу Татарча подкаст Ачлык подкастының 4-нче соңгы чыгарылышы. Идел буендагы ачлык темасы татар һәм башкорт әдәбиятында гомумән иҗатта ничек чагылыш тапкан. Бүген шул хакта сөйләшербез. Подкастның кунагы татар китаплары турында профессиональ дәрәҗәдә сөйли алучы, әдәбият сөюче Айсылу Галиева. Алып баручы Эльвира Гарипова. Ачлык вакыйгалары халык хәтерендә тирән ис калдыра. Алар әдәбиятта да чагылыш таба. Әдәбиятта бу тема социаль тарихи проблем буларак кына түгел, эстетик, рухи һәм әхлакый мәсьәлә буларак та күтәрелә. Ачлыкка дучар булган халык үзен ничек тота? Кеше үз йөзен югалту өчен күпме вакыт ач торырга кирәк? Кешедә әхлакый принциплар ни рәвешле юкка чыга? Әдипләр әсәрләрендә шушы һәм башка сорауларга җавап эзли. Айсылу, татар әсәрләрендә ачлык темасы ул бит 1920 елга кадәр дә яктыртылды, әйме? Искә төшерү тигәл шуларны. Безнең әдәбиятта барыбер алдан шуны әйтеп куярга кирәк, әйме? Ачлык турында шушы темага багышланган конкрет әдәби әсәр язучылар арасында без иң беренче чиратта искә төшерәбез Галимҗан Ибраһимовның Әдәмнәрен. Ул 20нче елларда Идел буенда булган ачлыкны тулысынча сурәтләгән әдәби әсәр булып тора. Һәм аннары Мәҗит Гафурины телгә алырга була. Аңа кадәр безнең Идел буенда аңа кадәр дә ачлык булган бит инде 1891-92 елларда ачлык булган, аннары соң ачлык булган безнең 1905-6 елларда да булган ул ачлык. Аннары соң шушы 20нче еллар, 21-22 елларны әйтәбез инде ачлык булган дип. Безнең әле ул ачлык булган 30нчы елларда да булган, аннары соң сугыштан соң да булган, сугыш вакытында да булган ул ачлык. Ул ачлык проблемасы халкыбызны гомер буена озата бара дип әйтик инде. Сталин үлгәннән соң 55нче еллардан соң, аннары 61нче елларда безнең Труддиннәр бетә бит инде, Труддин белән түләү бетә, таяк белән түләү бетә, акча түли башлыйлар. Менә шуннан соң гына кешеләрнең тамагы ипигә туя башлый. Аңа кадәр нинди генә әдәби әсәрне алып карама, андагы диалогларда, гомумән авторның сөйләмендә без ачлык турында нәрсә дә булса таба алабыз. Һәм менә шушы Мәхмүд Галәүне искә алсак та әгәр дә, анда бит инде корылык була. Булганчык еллар әсәре бу. Булганчык елларда. Аннары соң халык исәбен алу була. Менә шушы ике әйбер бергә килеп тоташа да, бергә килеп булгана да дип әйтик инде, кешеләрне үз урыннарын, үз торган җирләрен ташлап, мөхаҗирлеккә чыгып китәргә мәҗбүр итә. Анда да ачлык турында шактый күп язылган. Мәхмүд Галәүнең бу әсәре бит инде ул гомумән ничектер юмор катыштырыбрак язылган, ләкин ачлык сурәтләнгән урыннарын бер дә көлеп укыйсы килми инде аның. Шушы корылыктан, игеннәрнең уңмавыннан, ачлыктан качарга мәҗбүр булып, бер яктан, икенче яктан чукындырудан качабыз дип, алар ерак юлга кузгалалар инде. Анда теге малайның, хәтерлим, Җиһанның малайы, мулланың йортына кергәч, ипи икмәк күрә, анда бит икенче төрлерәк була инде ул ачлык. Анда барыбер теге байраклар һамандаки туграк яшәгән. Байлар һаман сайын, ярылланган кешеләр һаман да ярыллана бара. Шул теге малайның балчык ашап килеп керә, анда ипи тора өстәлдә, шуңа бер сынык ипи бирмичә тагын чыгып китәргә мәҗбүр булуы. Булганчык еллар ул ниндидер позитиврак рухта башта бирелә бит анда. Авыл күренешләре, сабан туйларында тегесе монсы, ниндидер туйлар оештыру һәм шуннан авыррак өлеше башлана. Аннары соң бит әлендә салым җыюлар, кешенең өендә ашарына юк, ашарына булмаса да әйберләрне язып, сандыкларын актарып, әйберләрен алып чыгып китеп, аннары теге хәерчеләнеп беткән инде өендә ашарына бер ризыгы калмаган киленне бер телем икмәк белән алдаулар. Бу бөтенләй котышкыч вакытлар булган дип укыйсың инде ул әсәрне укыган чагында. Ул язучы уйлап тапкан әйбер булса да, алар бит һәрберсенең реаль нигезе бар аларның. Һәм шулай ук менә Мәҗит Гафури ачлык яки сатлык кыз повесте да 1905-7 елларда язылган. Ул 7нче ел дип бара аның академик басмаларында.
Монсы шулай ук туендыручысыз калган гаилә, Гайша абыстай үлеп китә, аның кала кызы белән малае, һәм кызын алдап алып китәләр Казанга сатарга. Аны сатып җибәрәләр Кавказдан килгән бер адәмгә. Поездга кереп утыргач кына ул үзенең инде язмышка дучар булуын белә инде. Һәм монда шунысы бар, туган мөнәсәбәтләре дә бар, монда туганлык мөнәсәбәтләре дә. Гайша абыстайның ире үлеп китә. Аның белән бер туган, Рәхмәтулла белән бер туганның, Хөснетдин аның исеме, Хөснетдин, ул туганнарына ярдәм дә итәргә тиеш бит инде, югыйсә менә мондый туганлык мөнәсәбәтләре, ярдәм итү дигән нәрсә, бер-береңне кызгану дигән нәрсә бөтенләй булмаган инде бу әсәргә караган чагында. Бу менә шул дәрәҗәгә җиткерелгәндер инде аларны, Айсыл. Аларны җиткерелгән дип әйтерлек әйбер юк, чөнки Хөснетдиннәрнең гаиләсе әйбәт яши. 1921 елга кадәр язылган әсәрләрдә шулай да күбрәк байлар, юарлылар каршылыгы алга чыгаймы? Нинди генә вакытлар килмәсен, элек байракта әйтеп киттек, байлар байый, хәерчеләр хәерчеләнә. Әмма 1921 елда инде тоталь ачлык, бигрәк тә авылларда бөтен кешегә дә кагылаймы? Бик каты зыян китерә. Без бит инде Татарстанда гына 400 меңнән 600 меңгә кадәр кеше шушы ачлыктан үлгән дип әйтәбез. Әлеге 21 елдагы ачлык турында әдәбиятта мин башка әйбер күрмәдем. Шушы Мәҗит Гафуриның шигырьләреннән башка, аннарсын Фатих Әмирханның мәкаләләреннән башка. Фатих Әмирхан бит инде бу ачлыкта продразверстканы гаепли, салымнарның күбәйтеп салынуы бит инде ул безнең әйме крестьяннарның өйләреннән бөтен булган гаскәрне туйдырабыз дип, запастагы гаскәрләрне ашатабыз дип, крестьяннарның өйләрендәге бөтен булган симәнәгә дигән ашлыкларына хәтлек алып чыгып китәләр бит инде. Ул менә шушыны беренче ратка китереп куя. Шушы ачлыкның сәбәпләре итеп. 1920-1921 елларда Татар Республикасы җитәкчеләренең берсе булган һәм продразведка планын арттырып үтәткән Сәхип Гәрәй Сәетгалиевны тәнкыйтьләп тә яза бит әле ул. Мин аны аңлыйм да һәм мин ул әйбер белән килешәм дә, чөнки Сәетгалиев Татарстандага салынган планны арттырып үтәргә буйрык бирә бит инде. Шуңа күрә бигрәкләр дә кыргыйларча, явызларча кыланалар. Кешеләргә риза булмаган авылларга анда кораллы гаскәрләр дә җибәрелә. Алайш районында гына аттырып та үтерәләр. Аннарысын безнең Минзәләдә, Актаныш якларында сәнәкчеләр восстаниелары була бит шул вакытларда. Булар бөтенесе дә аңлашыла. Нәрсәсе гаҗәп, менә безнең узган елларда, бу елларда салым түләү буенча бирелгән йөкләмә 6%-ка үтәлгән икән. Бездә шулай бер дәвам итә дигән сүз инде бу. Ул вакытта да үскә салынганны арттырып үтәргә тырышканнар, әйбәтрәк булып күренергә тырышканнар. Нәрсә хисабына? Үзебезнең крестьяннарның, үзебезнең халыкның яшәү сыйфатын түбәнәйтеп, шуның хисабына. Ул әйбер электә булган, хәзердә бар дип кабул итәм инде мин. Ул вакыттагысы корылык белән бәйле, игеннәрнең уңмавы белән бәйле булганы, ансы инде бигрәк тә каты курбаннарга китергән. Менә бу публицистика дигәннән ул вакытта Мәҗит Гафури да бу хакта еш яза, әсәрләр генә түгел, әмма ниндидер журналларга, ниндидер гәзитләргә бу хакта яза. Ул берсендә Башкортстан хәбәрләре гәзитенең 77 санында читкә озатылган балаларны кайтару чараларын күрергә вакыт түгелме дип мәкалә чыгара ул. Анда теге ачлык вакытында читкә җибәрелгән балаларны кайтару кирәклеге турында инде бу. Ул вакытта шул кадәр бит күп бала җибәрелә читкә. Бер яктан инде коткарабыз дип тә җибәрәләр инде аларны, ләкин шул ук вакытта бу татарның да, башкортның да зур фаҗигасы. Аны менә тарихчылар да, Тәэминә Биктимирова мәсәлән шулай дип сөйләгән иде. Бөтен балалар да бит кире кайтмый. Шунда калалар күбесе. Ул Казаннан да җибәреләләр инде алар, Башкортстаннан да менә шу Идел буендагы ачлык булган җирләрдәге детприемниклардагы балалар йортларындагы балаларны җыеп, иген уңган тормыш күпмедер дәрәҗәдә әйбәтрәк булган өлкәләргә, ул регионнарга җибәрәләр, ул төбәкләргә җибәрәләр. Аларны 23 елдан соң аннары киридә кайтара башлыйлар. Әлбәттә, ул балаларның күпмеседер мескенкәйләр барган вакытта юлда да үләләр инде алар, поездларда, эшелоннарда. Күпмеседере качып та кала инде анда. Ләкин моны мин ниндидер начар әйбер дип бәяләмәс идем. Барбер Совет хөкүмәте
шул балаларны һич югы шулай итеп булса да саклап калырга тырышкан инде. Әйе, менә аның бер ягы шулай, әлбәттә. Ләкин менә шул теге кайталмый калулары тагын бер фаҗига инде бу. Алар арасында менә Башкортстаннан киткән арасында шагыйрь Рәшит Нигъмәти дә булган икән. Ул бу эш менә бу балаларны кайтарушы 1926 елга кадәр дәвам итә әле. Ашлык темасына язылган иң мөһим әсәрләрнең берсе ул Галимҗан Ибраһимовның Әдәмнәр повесте дип әйтеп киттегейме. Шуңа тукталыйк әле. Ул кайчан язылган һәм син аны үзең беренче тапкыр кайчан укыдың? Ничә яшеңдә укыдың? Әдәмнәр ул 1923 елда язылган. Соңгы берничә елда аңа бит инде игътибар ителде. Курчак театрында Илгиз Зәйниев аны Курчак спектакль итеп тә чыгарды, сәхнәгә чыгарды. Әдәмнәрне иң беренче тапкыр укыганда миңа ничә яшь булды микән? 11 яшь булды микән, 12 яшь булды микән? Бик авыр кабул иткән иде мин ул әсәрне. Күз алдына китерә, кичкенәрәк вакытта бит әле ул фантазия бик көчле. Әсәрне укыган вакытта кинокартиналарны караган шикелле, һәрбер әйберсе шундый сурәт булып күз алдына килеп, бик курка укыган әйбер иде ул. Мин дә нәкъ шушы вакытлардан укыдым. Шул 11ләр яшьләр булгандыр ул, 5-6 классларда микән. Нәкъ шундый хисләр иде, үзем куркам, үзем укыйм. Шуны үзе кызык, үзе куркыныч. Азатлык радиосының Әйдә онлайн татар телен өйрәтү проекты Галимҗан Ибраһимовның Адәмнәр повестен татар телен өйрәнүчеләргә җайлаштырып аудио әсәр итеп әзерләгән иде. Шуның бер өлешен тыңлап үтик әле. Читаем на татарском вместе с проектом Әйдә онлайн. Бүген Галимҗан Ибраһимовның Адәмнәр әсәреннән үзек тыңлыйбыз. Үлемнән калган Миңлебай нык йортын 10 кадак онга сатты. Аштан үлсәң, йортның кирәге юк, диде ул. Мин китәм, Гәрәй абзый, үлсәм юлда үләрмен. Син олы кызыңның минем белән җибәр. 2 кешегә җитәрлек ризык табарбыз әле, диде ул Гәрәйгә. Гәрәй кызын Миңлебайга кияүгә биреп җибәрде. Бу аны ачлыктан коткарыр, диде ул. Нәфисе киткәч, йорт кабер сыман тын калды. Гәрәйнең 2 кечкенә баласы ябыкты, картайды, аларның чәчләре куела, тешләре төшә иде. Айлы бер кичтә Гәрәй балтасын алды да урамга чыкты. Ул чоланда куркып утырган Актырнакны күрде. Берничә мизгелдән Актырнакның башы инде чабылган иде. Эт бик ябык иде. Аның кабыргалары тиресен ертканнар иде. Гәрәй аның сөякләрен, итләрен турады. Ул савытка су салды да аны мичкә утка куйды. Балаларга бераздан тагын хәл керде. Берничә атнадан Гәрәй тамам сөйләшмәс булды. Әйтерсең, теленә таш элгәннәр. Ул аның карашларыннан курка башлады. Бер көнне Гәрәй хәлсез, уйсыз тәрәзә төбенә килеп утырды. Көннәр җылына башлады. Яз якынлаша иде. Еракта кыр, аның артында урман күренә. Ай, берәр сынык икмәк бирсәләр иде. Үләм, ишем, йөрәгем авырта. Булар кемнәр? Нәфисә белән Зәйни яталар икән. Буларның кайсы итләрәк икән? Кыз кичкенә, тирес дә сөяк кенә, әмма малай зуррак булыр. Гәрәй шул уйлар белән балаларга карады. Аның улы Зәйни нәрсәдер сизенде. Атасының куркыныч карашыннан кутышты аның. Малай урыныннан сикереп торды. Әткәй, нишләтәсең безне, дип ачы тавыш белән кычкырды. Гәрәй торды да баланы тотарга тырышты, әмма тота алмады. Аның шабарлык көче юк иде. Гәрәй кызы Нәфисә янына барды. Тор, кызым, җитәр йокларга, диде ул. Кыз һавада пычакның ялтыраганын гына күреп өлгерде. Бу Галимҗан Ибраһимовның Адәмнәр повестеннан үзек булды. Әйдә онлайн проектының аудио әсәрләрен сез Азатлык сайтында һәм Әйдә онлайнның социаль челтәрләрдәге аккаунтларында таба аласыз. Адәмнәрне Әкият Курчак театры да куйды. Айсылу, карадыгызмы сез аны, нинди хисләр калды? Монда Курчак театрында карадык без аны, һәм шундый кансыз, шундый явыз әйберне сәхнәгә чыгарган дип аны бит инде гаепләүчеләр дә булды, аны кирәк түгел дип әйтүчеләр дә булды. Ләкин Курчак театрындагы спектакльдә анда ахыры әйбәт бетә. Әлеге малай, баш герой Зәйни бит инде ул безнең, ул качып котыла. Әсәрнең үзендә Зәйни
качып китә, шәһәргә барып җитә ул, һәм ул ярым үлек хәлендә бер кортка тырнагына килеп эләгәйме, һәм әлеге кортка як-ягына күз атты да тиз генә капчыгына тыкты, икенче көнне башка күп нәрсәләргә катнаштырып, шул иттән шулпалы пилмән ясап сатты дип бетә ул. Ул бик котышкыч булып бетә ул әсәр. Аны барыбер әдәби әсәр булгачтын, ышанмыйча да кабул итәсең, алай ук булмагандыр, автор арттыргандыр, бу бит аның нисендә, фантазиясында гына туган әйбер дип тә кабул итәсең бит инде. Моннан берничә ел элек парт-архивта утырган вакытта шундый документларга юлыккан идем. Анда милиция белешмәләре, аларның рапортлары, милиционерларның рапортлары, анда Бөгелмә кантонындагы кайсыдыр бер авылда бер хатынның балаларны суюлары турында, урлаулары турында менә шул документларны күргәчтен, бу хәлләр чынлап та булган икән дип ышанасың инде. Әдәби әсәрне укыган вакытта барыбер ышанып бетәсе килми бит. Кешеләр әйбәтрәк булгандыр дип уйлыйсың. Андый ук хәлләргә барып җитмәгәннәрдер дип инде уйлыйсың. Ә монда ачлыктан инде акылдан яза башлаган кешеләрнең, ачлыктан галлюцинациялар күзләренә күренә башлаган кешеләрнең иң беренче урынга бөтен әхлакый, бөтен мораль категориялары бөтенесе дә юкка чыга. Кешенең бердән-бер инстинкты ул ничек тә исән калу була. Һәм менә шушы инстинкт үз баласын хәл итәргә дә, мин инде туп-туры сүзләр белән әйтергә дә уңайсызланам. Кешеләрнең гомерен кыярга да, нәрсә дип әйтим инде, ирек бирә инде. Менә спектакльне караганда синең үзеңдә нинди хисләр туйды? Менә кешеләр ничек андагы залда утырган кешеләр аны ничек карады? Тренү әлбәттә. Ул спектакльдә 2 генә кеше уйный, һәм алар бик әйбәт уйнадылар. Алар шундый талантлы артистлар икән дип кайттым инде мин. Әйткәнемчә, әсәр өмет белән бетә. Төп геройның котылуы белән бетә, чыгып китүе белән бетә, һәм аны исән калдыруга өмет уята торган әйбер. Шуңа күрә мин аны ничектер бөтенесе дә депрессив, шундый милләтебез тарихында булган шундый начар әйберне чыгарган, кешеләрнең эшәклекләрен чыгарган дип бәяләмәс идем. Без аны белергә тиеш. Менә син әйтә башладың бит, күп кенә әсәрдә, татар әдәбиятындагы әсәрләрдә ачлык темасы ничек булса да күренеп китә дип. Шушы Адәмнәр спектакленең режиссеры Илгиз Зайниев менә шу спектакльдән соң безгә биргән интервьюсында ачлык халыкның психикасын какшатып, аның генетик кодына кирип утырган дип әйткән иде. Мәсәлән, цитата: "Бу теманы күтәрү үзебезне аңлар өчен кирәк дип уйлыйм. Халыкның үзенең генетик коды бар һәм безгә хас булган кимчелекләр, комплексларның каян барлыкка килүен аңлар өчен моны өйрәнергә кирәк. Бу вакыйга милләтнең язмышында гасырлар буена сакланырлык тирән эз калдырды. Татарга килгәндә, бу ачлык татарның санын киметкән, аның тагын да сибелүенә тәэсир иткән һәм психикасын шактый җимергән. Мин табиб түгел, әмма минемчә, бу хәлләрне кичергән кеше иелгән башны кылыч кисми дигән әйбергә күбрәк ышанадыр һәм үзенең ниндидер ирекләрен туктамак исәбенә алыштыруга җиңелрәк биреләдер." Зәйниев цитатасы тәмам. Соңгы җөмлә белән килешергә мөмкин. Ләкин мин аны 20нче елдагы ачлык нәтиҗәсе генә дип әйтмәс идем. Ул ачлыклар күп булган бит инде ул. Аннары соң безнең лашманчылар булган бит әле, күпме кешене бер урыннан икенче урынга куганнар име. Аңа кадәр безнең чукындырулар булган, чукындырулардан качып күчеп утырганнар, башта Идел буеннан Агыйдел тирәләренә күчсәләр, аннары соң тагын Башкортстанга таба, тагын да яраграк китеп күчеп утырганнар бит. Ул әйберләр булган. Шушы күченүләр нәтиҗәсендә, миграция нәтиҗәсендә кешенең тамагы да туймаган инде ул. Бер нитеп нигезләнеп кенә яши башлыйсың, шул нигезеңне ташлап чыгып китәргә кирәк. Анда нинди тамак тую турында сүз булырга мөмкин. Ул әйберләр булган. Һәм менә шушы күчешләр, шушы качып йөрүләр, шушы изәрлекләнүләр, алар иң беренче чиратта кеше үзенең тамагын туйдыру һәм иминлеген кайгырту турында уйларга мәҗбүр була бит инде. Һәм булар бөтенесе дә әлбәттә халыкның генетик хәтеренә керә торган әйберләр. Аннары соң ул ачлык нәйсә проблемасы, ул бит әле безнең 30нчы елларда да була. Анда бөтен булган әйбәтрәк тормышлы кешеләрне, алар үзеңнең тирәлегеңне дә тотып тора торган кешеләр булган бит инде, име? Ярлыларга, фәкыйрьлекләргә ярдәм итеп тә тора торган, аларны эш белән дә тәэмин итеп тора торган кешеләр булган.
Аларны урыннарыннан кузгатып, үйләрен таратып, нигезләрен туздырып, кайсын кая сөргәннәр бит инде. Аннары соң безнең 30нчы елларның ахырында булган бит әле вербовка белән чыгып киткән кешеләр. Анда шулай ук әйбәтрәк тормышлы кешеләрне алып киткәннәр бит инде. Үзләрен мәҗбүри рәвештә ризалыкларын алдырып. Аннары соң сугыш башлана. Безнең 46нчы, 47нче еллар шулай ук ачлык була бит анда, сугыштан соңгы елларда. Менә андый әйберләр кабатланып тора. Аннары соң менә кайсы гына әдәби әсәрне ачып карама дип әйтүем, әйтик, мәсәлән, Мөхәммәд Мәһдиевне гына искә төшерик. Без 41нче ел балалары. Анда 14 яшьлек балалар сугыш башындагы алар тамаклары туямаларның, алар ач бит бөтенесе дә. Алар шул ач килеш ашап йөриләр, шул ач килеш шаярып йөриләр. Һәм менә шушы ачлык, тамакның туймавы ул шул Мөхәммәд Мәһдиевнең әсәрләрендә һәр берсендә күпмедер дәрәҗәдә ул искә алына. Аннары соң Рабит Батулланың юл буенда Зәңгәр чәчәк дигән әсәре бар. Шушы ук тема, ачлык темасы, тамакның туймавы темасы анда да бар бит. Анда шулай ук менә шушы сугыштан соңгы еллар, сугыш вакытлары, сугыштан соңгы еллар. Анда менә шушы Мәхмүд Галәүдәге староста шикелле, анда да рәис һәм аның куштаннары бар шул ук әсәрдә. Безнең хәттәки сюжетларда кабатлана дип әйтер идем мин. Сюжет әлбәттә кабатланмый. Батулла Галәүнең сюжетын алып куймый. Безнең тормыш шундый. Ул юл буенда Зәңгәр чәчәк әсәре tatkniga.ru сайтында аудиокитап буларак та бар. Аны эзләп алып, тыңлап та карарга мөмкин. Без аны Илнур Закиров укуында яздырдык, яздырган вакытта минем редактор да җылап утыра, тыңлый. Минем артист тоже җылап утыра, укый әлеге әсәрне. Аны күз яшьләрсез генә яздырып та булмады хәтта. Менә аны шулай ук тыңларга тәкъдим итәр идем. Мәҗит Гафуринең публицистикасы турында сүз хатып алдык, ләкин ул күбрәк тә барыбер әдәби әсәрләре, менә бу поэмасы, шигырьләре белән таныла алган дип әйтергә була менә бу темага. Айсылу төп әйберләрен, төп әсәрләрен атап үтүше менә шушы ачлык темасына. Аның Аш дигән шигыре бар, Сулган гөлләр дигән шигыре бар, Соңгы минутта дигән, ансын поэма дип әйтелмәсем мин аның, озын шигырь дип әйтәм инде мин аны. Ачлыкка багышланган шигырьләре бик күп. Аның Кеше ашаучылар дигән поэмасы турында ишеткәнем бар. Менә мин аны бүген ачып нитәлмим, укый алмыйм. Бүген юк ул миндә. Академик басмасында ансы кирмәгән булган аның. 80нче елда чыккан академик басмасына ансы кирмәгән булган икән аның, ансын таба алмадым. Ул анда менә шул шигырьләрдә дә ул шундый иттереп сүрәтли ул аны, ул балаларны. Аларны тыныч кына укып та булмый инде. Әйтик, саласызмы күзне гәүдәсенә, ничек сулган, ничек кибешкән, майы күптән бетеп, ите кибеп каткан сөягенә ябышкан дип. Бу сулган гөлләр балалар турында инде бу. Хатын кулын сузды иткә таба, уң ягына бераз кайшайып, тартып алды шуннан кул сөяген, бармаклары тора тырпайып. Ой, монсы Кеше ашаучылардан. Ул шундый реалист Гафури булган инде ул, әйме? Әйе, Гафури ул ничек дип әйтим инде, шундый рәхимсез дип әйтим монда автор буларак. Ул тереләй кисә үзенең әсәрләре белән. Аның публицистика да шундый, аның хикәяләре дә шундый, аның шигырьләре дә шундый. Табактагы итләр шул көенчә калды шунда туңып, суынып, бәпкәсенең пешкән ите янында әнкәсе дә үлде сузылып. Һәм менә шушы власть дип әйтегәндәйме, шушындый нәрсәләргә барырга мәҗбүр иткән булып килеп чыга инде. Тагын без нәрсә, нинди әсәрләрне атай алабыз бу темага, Айсылу? Ой, ачлык темасы ул шул ук Мөхәммәд Хәсәновның язгы аҗаганында да бар ул. Анда бит Иргали солдатта йөргән вакытта ачлыктан әнисе үлә аның, апасы үлә аның. Ул үзенең җизнәсе янына бара. Нишләп син әнине сакламадың дип. Җизнәсе бит инде аның авылдагы властьны, хакимият урнаштыручыларның берсе була. Ул вакытта әле колхозлар юк бит безнең. Ул әйтә инде, мин бит тие ничек итеп саклап калалар идем соң, без бит бөтенебез дә шундый ук хәлдә иде дип әйтә ул. Әнисе дә, хәтта апаң да исән түгел бит инде, синең апаң да юк бит инде хәзер дип әйтә. Ул кайтып кергән чагында кызы,
аштан киселеп ята бит инде аның. Хатыны эштә, өйдәш булып кергән күршеләре, Миңниса апасы үлеп китә бит аның, нәйсе хатынының туганы инде ул аның. Балдызын үзенә ала бит инде ул асрамага. Менә анда да шундый ул төп линия түгел, анда төп сюжет линиясы түгел, ләкин менә шул вакыттагы Иргали сугыштан кайтканда нинди хәлдә булган татар авылы, менә аларны ул бик ачык итеп сүрәтли. Менә яңа әдәбиятта, яңа шыр әдәбиятында бу темага кагылышы бармы, булдымы ул безнең 90-нчы еллардан соң дип әйтик инде. Менә өр-яңа чыккан китап турында әйтәләм мин сезгә. Ул Әлфия Сиддикованың Таш тамыры дигән китап. Диңгез суы тузлы ул дигән романы бар. Ул ярым документаль, ярым әдәби әсәр дип әйтер идем. 5 хатын-кызның тормышы алынып, менә шул хатын-кызларның тормышы тасвирлана. Шуларның берсе сугыш чорында үзенең баласын югалта. Ул бала ачлыктан үлә. Һәм тагын сугыш вакытында хәлләрне искә төшереп шуны гына әйтә алам. Безнең әбекәй үзе безнең сөйли торган иде инде. Бабай сугышка китә, ул әйтә инде: "Әнине сакла, балаларны сакла, берүк аштан үтерә күрмә" дигән. Яңарак чыкты, яңарак дип инде берничә ел элек Гүзәл Яхинаның Сәмәркандка эшелон китабы чыкты, ул рус телендә чыкты инде роман. Эшелон Самарканд. Ул менә шушы бит инде архив материалларын кулланып, Татарстан архивларында да утырган инде. Анда китапның ахырында аның чыганаклары күрсәтелә. Шушы Казаннан алып кителеп Самаркандка җибәрелгән балаларның язмышы турындагы әсәр. Ул бик җиңел укыла торган әсәр. Шушы ук темага багышланган Ташкент город хлебный дигән әсәрдә бар Александр Невзоровның. Ансы балалар күзлегеннән. Мин аны балалар өчен язылган әсәр дип әйтер идем анысы. Ләкин үземнең 10 яшьлек улыма мәсәлән укытырга куркыр идем әле мин аны. Бик реалистично язылган әсәр ул. Ташкент город хлебный аны аудиосында тыңларга була, онлайн табып укырга да була. Бик әйбәт әйбер. Ансы инде безнең эшелон Самарканд дигән әсәр ансы шушы җирле материалдан алып язылган булса, ул шушы Татарстандагы, Казандагы архив материалларын кулланды дип әйтә бит инде безнең автор. Ташкент город хлебный ансы урыс балалары инде анысының төп геройлары. Ансы нидә? Шушы үзәк Россиядә булган хәлләр. Анда Миша исемле малай, аның әтисе үлә, әтисе үлгән вакытта сеңлең туганнарыңны кара, әниеңне кара дип үлеп китә. Ул иратларның менә Ташкентта ипи бар икән, Ташкентка барырга кирәк икән дигән сүзләрен ишетеп, шунда чыгып китә. Шундай рәгайбер. Ул менә шушы чорда ук язылган багаймы үзе? Әйе. 26 елда языла, ялышмасам. Айсылу, ничек уйлыйсың, бүгенге көндә элек булган ачлык темасына әсәр язып буламы? Анда бит образлар тудырырга кирәк. Архивларда утырып документаль әсәрләр тудырып була инде анысы. Ләкин әдәби әсәрне ничек язмак кирәк? Безнең заманда язылган әсәрләр барыбер ул вакыттагы ачлык фаҗигасын җиренә җиткереп бирә алмый торгандыр. Чөнки аңа үзең шаһит булырга кирәк, үзең шуны кичерергә кирәк. Шуннан чыгып кына язырга мөмкиндер, чып-чын кешенең күңеленә барып җитә торган әйберне. Инде андый хәлләрнең шаһиты булырга язмасын, инде ачлыкны кичерергә язмасын. Менә шул вакытта язылганнарны укып, алардан гыйбрәт алырга гына язсын инде безнең бүгенге укучыларыбызга да, язучыларыбызга да. Менә бу темага да сөйләшәсе килгән, урыс телендә "Голодающий по Волжье" дигән ирониялы шундый бер гыйбарә бар, әйме? Ул ризыкны зур итеп кабып, кабаланып ашаучы кеше турында яки бик ябык кеше турында була ала. 12 стульев фильмында да бер күренеш бар, анда олы гына, таза гына ирләр ашап утыра. Остап Бендер аларга да, что "Дети по Волжье" дип сорый. Бездә Идел буенда булай бер кайчан да шаяртмыйлардыр, әйме? Менә бездә ачлык темасы менә баштан гына әйтеп киләбез, бөтенләй икенче төрле итеп сеңеп калган. Хәтта белмим, әллә син ашмы дигән берәр ниндидер берәр әйбер булырга мөмкин, нәрсә син аш кебек килеп капланның ризыкка дип. Ләкин безнең мәсәлән гаиләдә карасаң да, башка гаиләдә әлегә кадәр ул бара. Менә хәтта хәтерлим дәвәниләрне безнең ипи кискәндә ипи балчыгы өстәлгә түгелсә, уларны учына алып, һәр вакыт авызына кабып куядыр. Күз алдымда тора шундый. Ул минем үземдә дә бар, Эльвира. Менә ул үзебезгә дә менә шулай сеңеп калган.
Мин дә шулай әйтәм хәзер. Хәтта аны мал шиләгенә дә ташларга куркасың ул ипине. Ничек? Әйе, ипигә иң изге әйбер итеп карау, аны олылау, аны ыргытмау, әрәм-шәрәм итмәү, ул әйберләр әйе, әлбәттә кирип калган, сеңеп калган. Без инде аны балаларга да сеңдерергә тырышабыз. Ул мәкаләләрдә дәйме безнең менә нык сеңгән, ул мәкалә әйтемнәрдә дә күп андай әйберләр. Әйе, ризыктан олы булып булмый, аштан олы була алмассың дигән әйберләр баралар бар әлбәттә. Ипине күкрәккә куеп кисү, әле күпме вакыт әле аңа пычакта тидермәгәннәр дип менә сөйләр безнең авылда. Сындыруынамы? Әйе, пычак белән ипигә төртү ул ниндидер бер куркыныч әйбер саналган инде. Ипине хөрмәтсезләү дигән кебегрәк инде. Сонда сындыру гына. Мин подкаст ахырында фильмнар турында да бераз әйтеп китәсе килгән иде. Идел буендагы ачлыкка 100 ел булды. Әлбәттә, ул бу хакта әллә ни күпертеп сөйләүче булмады. Шулай да берничә кино чыкты. Аның берсе Хайбулла кыска метражлы фильм әле күптән түгел декабрьдә Башкортстанда Уфада күрсәтелде. Аның режиссеры да, продюсеры да Рөстәм Шайхетдинов. Күптән түгел шулай ук быел чыкты Gold фильмы. Ул урыс телендә, ансы Башкортстан, Самара, Чиләбе һәм Оренбург өлкәләрендәге ачлык турында. Ул документаль фильм. Аны режиссер Татьяна Сорокина төшергән, продюсер Максим Курников белән Азатлыкта интервью чыкты, аны сез укый аласыз. Шулай ук һәм бу фильм YouTube'та бар. Хайбулла күренмәй. Аңа кадәр чыккан иде Great Famine дигән, ул 2011 елда чыкты, аны Америка төшерде. Ул Башкортстанга Америка ярдәме турында. Ул шулай ук документаль фильм. Аның режиссеры һәм продюсеры Остин Хойт. American Experience тарихи телевидение каналы өчен төшерелгән иде, ләкин дөресен әйткәндә мин аны интернетта тапмадым, фильмның үзен. Аны төшерүдә бездән Башкортстаннан оператор буларак Риаз Исхаков катнашты. Һәм Башкортстанда менә бәйтләр темасы, ул ачлык темасы бәйтләрдә дә чагыла. Башкортстанда хәтта ара ярдәме турында бәйт бар икән. Дөрес ул интернетта юк, менә аны мин интернетта укыйсы килә, китапханәләрдә бардыр инде. Ачлык бәйте бар. Бәйтләрне карарга башыма килмәде минем. Анда да татарда да бардыр инде ул. Просто бәйтләр ул шундый ни, ачык җирләрдә, ачык чыганакларда ул юк, ул бит халык авызы иҗаты бит инде ул. Кайсыдыр авылда булырга мөмкин, әйме, кайсыдыр авылда юктыр, ничектер локаль әйбер күп очракта. Шуңа күрә кайбер зур әсәрләр мәсәлән булса, бәйтләрне табу авыррак чынлыкта. Бик зур рәхмәт Айсылу безнең подкастка килүегез өчен. Бүген без Идел буендагы ачлык темасының татар һәм башкорт әдәбиятында һәм гомумән иҗатта чагылышы турында сөйләштек. Бу татарча подкаст ачлык подкастлар сериясының соңгы чыгарылышы булды. Сау булыгыз. Исән сау булыгыз. Безнең подкастларны сез Азатлыкның бөтен социаль челтәрләрендә, Telegramда, Яндекс Музыка, Spotify, SoundCloud кебек музыкаль платформаларда, Google подкастта таба аласыз.